Біздің яқта Оренбур өлкәсендә, Қазақстан шигендә имәннәр бар, анда сонда тик күзгә ташлана, мин аларга игътибар итмәгән идем. Анда инде шул нәрсә инде? Кайыннармы, нәрсәме? Карагач бигрәк тә күп. Бигрәк тә күп. Мин уйлап торам, ник менә диңгез буенда каштаны дип атыйлар. Алар йөзләр ел буенча бар. Анда хатта күпме мин ялгышасым килмәй, шунда да әйтәсем килә, бәлки алар Пушкинны теге күргәннәрдер инде. Ничек күрмәгән инде шул Пушкин, алар янынан да узып киткәндер анда. Мин Одессага еш барганда шул теге шәһәр җитәкчелеге янынан узганда шул аллея бар инде анда. Бер абыем белән без шунда йөрдек, хатта шул каштан ул әйтә, менә шушы каштан ди орлыклары бар миндә, хатта ул өйгә кайттым, суыткычта ята ул. Ул әйтте, менә варикоздан шул бик файдалы ди, спиртка син аны иректерәсең дә шул ди. Шуның да ни, аны уйладым, ул каштаннан файдасы бар микән? Безнең әни мәрхүм шул аягына нитсә, теге җәй көнне эсседә варикоз шул авырлык китерсә, шунда хатта ул я аракы белән, я одеколон сөртәдер. Бу үзеннән үзе дә бәлки файда китерәдер ул, бәлки шул. Инде шул агачлар хакында сөйләп киттем дә, төрле менә Сибирдә мәсәлән, алар нинди агачлар яшиләр, алар салкында хатта. Әле миңа вакытында бер шул Мәркәз Асия диләр, Үзәк Асия, ягъни шуннан килгән бер адәм әллә бүтән яктанмы, әллә шул Кавказдан килгәнме, редакциядә сөйләшеп утырган чакта мин әйтәм, менә миңа монда Татарстанда табигать ошап җитми ди, ул әйтә. Юк ди, сездә ди иң яхшысы ди, һава торышы да яхшы ди, менә ди ул, менә Үзбекстанда алыгыз ди, хатта ди әллә ул шул яктан булды, Үзәк Асияда мәсәлән. Анда ди кышлар йылы булса ди, кортлар ди кырылмый ди, һәм яз көне, җәй көне алар ди инде үрчәп китәләр, бик күп шул теге уңыш, урысча урожай, татарча уңыш, шуны хатта ди менә теге нинди нәрсәләр бар инде, абрикос, өрек, шуларны хатта кырып яталар ди, шулай ди. Менә шулай ди. Бәлки шулай хак сүзедер инде аны, ана шуңа күрә агачларында менә караплар төзгәндә хатта аны менә Сибирга барып шул салкын җирдә алып, алар салкында түзгән, шулар ди бик яхшы була, кортлар да хатта булмый алай ди. Бездә ни, анда карамастан менә Татарстан мәсәлән, әле Иван Татарстан, татар Казан ханлыгын яулап алганчы күпме нинди күләмдә мәсәлән агачлар булган белмим, аны тарихтан тик карасаң гына бик күпне агачларны ул менә Шишкин бар бит, утро дубовый рощи дигәнме нәрсәме, аны аюларны бүтән кеше төшереп куйган, соңгыдан шул Алабуга мәсәлән, шунда ул менә Татарстанда Алабуга шәһәрендә аны рәсемләгән инде, менә шулай итеп куйган инде. Хатта менә шул ул вакытта бик күп булган. Хәзер вакыт мин бер ничә ел элек кызыксынган идем. Мәсәлән, 68 мең квадрат чакрым, ягъни урысча километр. Татарстан мәсәлән, ул инде Чукоткадан алсаң, инде Чукотка 10 тапкыр күбрәк, әмма Чукоткада агач күп микән? Бездә менә нәрсә генә юк инде. Имәндә, юкәдә, кайында нәрсә генә үсми монда, хатта менә игътибар итегез, 17% бөтен майданнан 17% агачлар ди, шул агачлар ди шулай. Менә шундый калган инде. Вакытында ник ул, мин әйтәм, менә шундый кыю әйтәм, ул бетерделәр дип патшалар заманда, чөнки Петр I кушкан шушыннан караплар төзергә, шушы менә Идел буеннан җибәргәннәр, шулай итеп, шулай барып, шулай алар шул Петербургта, шул хатта минемчә Петербургны бит анда нәрсә инде, саз булгач, саз, урысча болото, шуңа күрә алар инде шул безнең агачларны алып барып нитеп анда, шунда хатта
түшәгәннәр, ничек менә түшәгәннәр җиргә, шунда шәһәр башта шулай ниткән булган. Анда алай үсмәгән микән ул, әллә нигә шул Татарстаннан күп ниткәннәр. Бик күп татар халкы шунда кырылган, инде шуларны эшләтеп аларны әле вакытында бер безне монда Татарстан җитәкчесенә сораганнар иде. Иң атаклы, иң менә шундый хөрмәткә лаеклы шәхес дип. Мин ул менә безнең ул җитәкчене хөрмәт иткәнем, хәзердә инде ни алай баш тартам дип әйтеп булмый, әмма ул миңа аны җавап ошамады. Мин ди Петр Первый ди. Бер ягыннан Петр Первый нәрсә? Хак сүз булса, ул Екатерина II булган менә Булгарда, шунда Петр I кушкан ди. Менә шушы Булгардагы таштан салган биналарны бузмагыз дип. Шунда 56-ны әле кушкан ди, аларны санга алырга ди, санап чыгарга ди. 56-ны санап чыкканнар, әмма шуңа карамастан алар һәммәсе тырышканнар инде шул ташларны өйдә бер нәрсәгә урнаштырырга, йортлар төзгәндә фундаментка, хатта анда ширкәү тора, шул ширкәү нигезендә дә шул гарәпчә язылган ташлар хатта шунда һәммәсе шул. Әле мин 2 ел элек узган иде, шунда Татар конгрессы Казанда, шунда без барган идек. Мин шуңа сорау биргәнем, экскурсовод миңа бик сәер җавап бирде. Бик сәер, шундый кызык. Имеш, ул ди шулдагы шул ташлар түгел, элек имеш аларны алып ташап дип, имеш ширкәү нигезеннән ди, шуннан ди копияларын куйганнар ди. Ничек инде копияларын куйганнар? Нигә анда алайса копияларын куйса, алыштырып, ник анда язулар гарәпчә. Шундый бер кызык. Алар инде араларында тарих, фәннәр докторлары юк икән дип шуннан аңладым инде. Мин әйтәм, менә бит туристлар килсен, кызыксынсын дип, аларга мәсәлән була бит. Менә Ибн Фадлан, мәсәлән, анда бездә тарихта бар шулай. Белмиләр кай җирдә булган, шунда да ничектер билге итеп куялар, менә фәлән адәм шушы якта булды дип. Менә Ибн Фадлан, менә шушында булган ханның сарайы, шушында мәсәлән анда ни гыйбадат кылгандыр нәрсә, миңа соңыдан берсе әйткән була. Ибн Фадлан килгән чакта әле намазлар укымаганнар, ул имеш менә тик шул киткәч кенә имеш шулай дип. Ибн Фадлан беренчедән мусулман, ул әгәрдә шундагы халык гыйбадат кылмаса да, шунда барбер ул мусулман булгач гыйбадат кылган инде. Ул әйтә, анда мәсәлән мәчетләр булмаган имеш. Мәчеттә булмаса да, ул саф һавада гыйбадат кылалар, намаз укыйлар, намаз укыйлар. Тагы әйтәсем килә шунсын, ул бит мин укып чыктым, ул 150 ел элек инде шул Булгарда бер ничә кабиләләрме, бер ничә халык шул ук ислам динен кануннарын үтәп шулай алар яшәгәннәр. Шул 150 ел элек хатта анда Булгар бабаларыбыз ислам мусулманча гыйбадат кылганнар. Шуларга күрә алар бит шул яклардан гарәпләр килгән, чөнки алар мәсәлән ул фарси җиреннән, Каспий диңгезеннән кораблар белән шунасын Идел буена мәсәлән кайык, төймә дип шулар белән килеп, алар шул килеп Камыга төшеп, Камыда мәсәлән шунда һәммәсе булган хәл. Алар шунда сәүдәгәрләр, анда инде хатта төрле милләт кешеләре булган. Безгә тотыналар, менә имеш ул кайдан инде булырга тиеш, ул менә ислам динен ул вакытта кабул итмәгән, ул укыган чакта белеп алдым инде бер ярым гасыр элек анда ислам динен кабул иткән кешеләр булган, алар элек гарәп илләренә барып, шуннан кайтып, монда ислам динен кабул. Шуңа күрә инде бу безнең ханмы кем инде шул җитәкче, Булгар дәүләтенең җитәкчесе, ул шуңа күреп, шуны белеп, шулай ислам динен кабул итәргә шундый уйлаган инде ул шуңа. Әгәр дә ул аны белмәсә, кайсы яктан, мәсәлән, нитер юланы белер шуны. Менә шундый хәл булган. Без агачлар хакында сөйләп киттек тә инде. Ул вакытта инде шул
Алабугада да хатта мәсәлән мин булган идем, анда Таштыра Ибраһим вакытында шунда хан булган, шул заманда төзелгән. Бездә татар халкында әйтем бар, бер нәрсә искене әйтәсе килсәләр, хан заманыннан калган, хан заманыннан. Шуннан ул хан заманыннан калган Ибраһим, әллә ул ничәнче гасыр, әллә 15-нче, кызганычка каршы мин белмим инде аны. Мин шунда шул шатландырды мине. Шул чөнки менә мен әйтәм, бер таш шундый манара калган икән ичмәсәм, шуннан карап алар күбесен бит менә Казан ханлыгында, Казан шәһәрендә Явыз Иван хатта бәрен бозып ташлады, ниләрне, кирмәннәрне, хатта бер нәрсә калдырмыйчы. Булгарда да шуны таштан салган йортларны, ниләрне, хатта биналарны бозып ташлаганда, әле мин былтыр Аштраханда булган идем, шунда хатта бер әйтәм инде, Үзәк Асиядан бер адәм белән сөйләшкән мәйтәм, ул аның нинде мәйтәм, нәрсә инде, Тамерлан. Ул бузып ташлаган дигәнем ризалашмады. Бүтән нидә язылган аны тарих китапларында. Ул Мәскәүгә барганда ярты юлдан бурылып киткән. Булгарны бузып ташлаган. Шуңа күрә әйтәләр, ул хатта безнең, мин элек уйлаган идем, Булгар халкыннан калган электән шул ниләр, төрле биналар дип, юк, нәрсә дип, зур пулат диләр, кичкенә пулат, ак пулатмы, нәрсәм дип атыйлар, алар һәммәсе Орда, урыс әйтә Ордынский период ди, шул вакыттан калган икән алар хатта. Анда менә шулай инде. Менә аптырыйм әйтәм, мәсәлән, алыгыз шул Грецияны, алыгыз Италия кайда. Алар да бит мәсәлән, алыгыз Испанияны, анда да бит мәсәлән бер халыкка һөҗүм итеп басып алган, шунда куллык дисә була инде, куллыкта яшәгәннәр, шул төп халыгы, әмма бит таштан салган бит йортлар бит төзек калганнар анда. Берсе дә җимереп ташламаган. Менә Колизейны алыгыз мәсәлән, Римда ул мәсәлән Колизей. Никаны менә кайсы вакытта килеп һөҗүм итсәләр, ул менә Госман империяны алыгыз, анда хатта Византия, Пизан дип әйтәләр, төркчә Византиядан калган биналар сакланып тора күпме шәһәр читендә. Миңа монда әле бер төрк кардәшем килгәндә әйткән иде. Сездә менә ди Татарстанда тарихи биналарны саклыйлар дигән була. Әмма менә бездә Төркиядә бик алай нитми. Аларда бик күп, аларда, бездә бик аз. Бик аз бездә алар. Хатта аларда бик күп менә. Менә тавышы машина. Хәзер тынычланды, тавыш никтер кычкырмый миндә алайса. Менә шул бездә дә ул нәрсә ничектер бер тарихи җирләр бар. Мәсәлән, алыгыз Алабуганы сөйләдек, без Казанны сөйләдек, Булгарны сөйләдек. Мәсәлән, Шаллы шәһәре, аның мәсәлән 2 елга кушыла, нигә килеп Камыга, берсе Мәләкәс дигән, берсе Шаллы дигән 2 елга кушыла. Мәсәлән, 2 елга шуңа күрә анда шул җирдә ди Булгар вакытында, заманда, Булгар заманында ди мәчет булган ди. Шуны бит ничек тә булса инде әллә нинди ерак җир түгел, аны карап, менә шушына һәйкәл, бер кичкенә бер һәйкәлме, я шундый бер формада куйса, менә шушы җирдә, мәсәлән, Булгар заманында ушында мәчет булган дип шулай таш куйса була, мәсәлән, ул тарихи җирләр. Менә чит илдән киләләр, Казанга каядыр, менә Татарстанга киләләр, төрле шәһәрләрдән. Мин вакытта бер ашыртык Үзәк урам, анда элек революция кадәр инде күп халык булган, урамнар күп булган, әмма соңгыдан инде карасаң, бераз гына урам калды, шу Үзәк урамы күбесе су астында калды. Шунда да хатта ул теге фотографияларда бар һәммәсе. Шунда күпес сәүдәгәрләр булган, шунда нәрсә булган. Шунда килделәр бер шәһәрдән яшьләр, кызлар, егетләр. Алар инде нәрсә шул фотога төшәс килеп, карап, хатта эзләделәр дә, инде шунда бер арка диләр мәсәлән. Шунда язган Үзәк урам, улица Центральная диялар. Шуна авыл югарыда булгач ништер торсалар күренми, якын кисәләр. Ул теге шул арка дуга имеш нәрсә шул.
күрмей кадрга хатта. Алар шулай борчылып, ничек менә тарих инде истәлектә шул калдырырга, шушында булган җирне ничектер борчылып уңайсызланып киттеләр хатта. Менә шулай җәмәгать. Шулай. Бер кызык нәрсә юк. Мен әле 1 ел элекме, әле иртәрәкме шул шәһәрдә йөреп менә сөйләгәнем шул хакта. Бәлки тагы да яңартып сөйләргә кирәктер. Чөнки ул менә минемчә кирәк шундый тарихи җирләр кирәк хатта. Шул нитеп төшереп, карый әйтерсең монда нәрсә анда ат мөгезен күрдеме шул. Мине ни игътибарны югала шунарга. Карый нәрсә сөйләгәнем нимеш, кызыксынып китеп бара. Шул әйтәс килә. Нидән бузалар инде, фикеремне бузалар шул текә карап. Шуны менә бар шәһәрдә төрле җирләр, мәсәлән, элек бабаларыбыз торган җирләр, ул менә әгәр дә шул гарәп, хатта шул гарәп ниләрне алыгыз, аларның китапларында калган, ушы Булгар иле, мәсәлән, Казан ханлыгы, фәлән җирдә бер нәрсә булган, фәлән нәрсә дигән. Ул бит хатта хәзердә Татарстанның җирендә я күрше районнарында, өлкәләрдә табалар төрле ташлар, аны хатта бөтен фән хезмәткәрләре китапларга язалар, фәлән районда, фәлән өлкәдә шундый ташлар дип. Нәрсә генә юк. Анда хатта әле ислам динен кабул итү алдыннан гасырлар, ничә гасырлар алдыннан кешеләр путка табынганнар, путка. Анда хатта шуларда сакланган әллә ташлар. Миңа бер таныш сөйләгән иде. Ул ди хатта без ди балачакта ди җирне чыкканда, уйнаганда әллә ди шул ташлар килеп чыгалар ди. Шул теге хатта нәрсәгә генә табынмаган халык ул вакытта надан, шундый надан нәрсә дип әйтәләр. Менә ул сүзне онтанып торам. Ни бүген генә караганым сүзлектән. Онтылды инде, урысча язычник дип. Алар менә мәсәлән утка табыналар, кояшка табыналар, суга табыналар. Шундый заманнар булган. Менә булар шундый бер путлар, пут шундый шунарга баш иеп, шундый табынганлар, шундый үзләренә калса дин дисә буламы, шундый булган. Аларны һәр кайсын менә шул килә кунаклар, туристлар, кызык аларга һәммәсе фотога төшерергә. Аларны кызыксындыра. Алар инде ахыргы елларда бигрәк тә элек шулай игътибар булмады безнең Казанга, Татарстанга. Менә шул теге бездә бер мундиаль узды, мәсәлән, универсиада узды, тагы нинди бәйрәмнәр узды, төрле. Шуңа күрә игътибар итә башладылар. Казанга, Татарстанга бик еш кунаклар килә башлады. Менә аны күз алдына тотып, шуны алар бит акча китерә. Шул Казанда йөриләр, акча китерәләр. Аны хатта менә Екатерина вакытында килгән Казанда Үзәк урамындамы шунда Бауман урам дип атыйлар, Проломный дип атаган, шунда хатта менә шул Бауман урамында аның арбасы шул теге булганда анардан өчен төзеп, шунда ясап вакытында тотканнар. Аны миңа берсе хатта комментарийда язган. Сакландым ул, юкмы? Мен әйтәм, юк, кызганычка каршы менде андый мәгълүмат юк аны хакында. Тик ул Бауман урамында мен күзгә төшкәни шул ясаганнар копиясын ясаганнар. Инде һәммәсе белә, менә мәсәлән Песи, аны да беләләр. Ул вакытында Петербургка шул теге анда тышканнар бик борчый башлагач, Казаннан хатта Песиләр җибәргәннәр, шул Песиләр. Шул мәсәлән хәзердә әле каяндыр укыганым, әллә кайсы илгә, чит илгә, хатта тагы шул теге Петербургтан каянмы, әллә Татарстаннанмы, хатта Песине кушканнар җибәрергә шул якларга. Менә шул тарих бай, җәмәгать, тарих бай. Урманнар ничек менә башлап җибәрдем агачтан. Ул бит менә шул тамамлап сөйлисем килә берничә җөмлә. Менә бу бик әһәмиятле. Менә шушы агач ул бер ягыннан буштан бушка шәҗәрә булмас ие,
кеше шәҗәрәне шул агач итеп төзи, икенчедән тамырлары. Менә шул ул тарихыбыз ул тамырлар, хәзер менә ниләре бутаклары бар, яфраклары бар, ул хәзерге тормыш. Шул тамырларга карарга кирәк, игътибар итәргә кирәк. Ул тамырлар булмаса, хәзердә тормыш уңмый инде, кызык түгел ул. Шул менә тамырлар, мәсәлән, килә кунаклар без Татарстанга, Казанга, Алабугага килә, мәсәлән, шул кайда кайсы шәһәрләргә киләр, Булгар шәһәренә бара, Биләргә баралар, мәсәлән. Анда шул тамыр нәрсә? Агач тамыры дип чагыштырсак, ул шундагы элекке булган шундый нинди биналар, нинди тарих булган, нинди кызык мизгелләр булган тарихта. Шул бәйләнештә бөтен нәрсә мәгълүмат халыкны кызыксындыра. Аны кайсы вакытта хатта инде менә академический диләр, я тулысынча шулай ничек булган, шулай аны әйтеп булмый. Әмма халык сөйләсә, бер китапта язылган булса, ул мәгълүмат шуны белән өләшеп, шуны белән халыкка аңлатып бирсә, ул шунда да минемчә бигрәк тә иң беренче кунакларга алар кунакларны ничектер кызыксындырачак. Кунаклар шунда килеп сөйләшәк. Менә фәлән шунда булды, мин Татарстанда, шунда Булгарда шул фәлән күрдем. Шул кызыксынып кешеләр килә. Ул килә кунак, килә акча. Менә ул мәсәлән алык Европаны, ягъни Франция, Париж, Эйфелева башня дип. Аны беләсезме? Эйфелева манарасын 1890 елларда шул теге халыкара нәрсә дип инде выставканы менә ашыкканда искә дә төшми, шул күренеш нәрсә инде выставка, шул товарлар ни шунда, хатта ул ни оештырганда ул шул шунарга дип багышлап шул манараны Эйфель ясаган. Ул ди күпме анда бәхәс булган ди. Анда күпме үзара сүзгә сүз килешеп, әйтешеп, менә кайсылары каршы булган, ул Эйфель манарасы ямсыз бөтен шәһәрнең ямен алып тора дип. Һәммә ничә кеше анда хатта каршылашып, тавышланып, ызгышып, кырлышып шулай торганнар, шул манарага каршы булып. Инде хәзер әйтәләр, Эйфель башнядан соң Парижны күз алдына да китереп булмый хатта ди. Чөнки ул шул Парижның менә шундый иң мөһим бер күренеше ди. Менә шуны кебек әйтәс килә, ул бездә дә менә Татарстанда, Булгар җирендә безнең мәсәлән иске шал тарихи, шул шал тарихта мәсәлән калган бераз ни булса, аны да була бит, ул шулай яңартып бер нәрсәләр төзеп, шул бит хатта ул теге Багдадтан каян килгән әле, шул шарыктан килгән ниләр, илчеләр, ягъни послы килгәннәр. Аларда мәсәлән килгәч тә, аларда юлда килгәндә дә ниләре булгандыр инде, минемчә шатырлар, мәсәлән, шулар йорт тора торган юлдагы теге куллана торган йортлар, шундый, бәлки шуларны да берсен китереп куйса, шундый рәвештә таштан салса да, нәрсәдән салса да, кирпечтәнме төсен китереп куйса, менә шушындый формада булган, шулай килеп, бәлки урнашканмы бер сәүдәгәрләр, алар килгәннәр, һәркайсы авторский право дип миңа килеп чыгыр әле бу тавышы белән, акыртып бөтен урамга. Шундый менә мәсәлән төрле биналар, төрле тарихка бәйләнгән, я шул халык, я бу халыкның тарихына бәйләнгән, шунда бәйләнештә нинди төрле элек вакытында, әллә нинди вакыйгаларга бәйләнештә шундый биналар, йортлар, аны бит бер төссәң, үзе вакыт күрсәтә, шул Эйфель манарасы кебек, үзе вакыт күрсәтә, кирәкме, юкмы? Кирәкмәсә, ул әкрен юкка чыгачак. Әгәр дә кирәк булса, аны яңартып, төрлечә итергә була. Ул тамамлап әйтәс килә инде менә. Мин анда берничә җөмлә дип әйтәдем, тамамлап әйтәс килә. Тарих бай. Тарих ул менә шундый теге шишмә, бик бай шишмә. Тарихка карасаң, ул һәр чакта да бер кызык нәрсә табырга була. Шуңа күрә җәмәгать минемчә үзебезнең туган якны шул яктан, рухи ягыннан, төрле яктан байтырга була. Әгәр дә шул тарихка карап, шунда нәрсә кызык нәрсә тапсаң. Кызыкмы, нәрсәме, әһәмиятле, шундый
мизгелләр бар анда, шул теге бина төзгән төрле рәвештә биналар булган, мәсәлән, хатта күп нәрсә инде. Аны мин хәзер сөйләп тә тормыйм, чөнки мин әйткәнем, вәгъдә әйткәнем тамамлыйм, шуңа күрә борчып тормыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.